Исәнмесез, сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Бу атнада студияда мин Эльвира Хисметдинова эшлим. Бүген безнең программада Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Мәскәүдә татар мәдәниятенең үзәгендә булды. Сөйләшәбезме? Әзгәр. Теләк кирәк, теләк булса була. Ана соң өйдә сөйләшергә кирәк. Аралашырга кирәк. Казанда Бөтен Россия фәнни-гамәли конференцияда милли телләр сәясәте турында сөйләштеләр. Bir nindi de devlet tarafından da tellerini öğrenmegiz, buldurmağız degen anday kısa tırgan fikirler yok. Lakin şişirge gerekli meseleler hali көп. Қазақстанда яшәүче милләттәшебез Әклимә Мингалимова. Ленин ордені алдым. Верховныйға депутат болдым. Соның арасында 5 бала таптым. Ульяновскида Сембер карлыгачлары балалар сәнгать фестиваль конкурсының гала концерты узды. Безнең ансамбльгә китереп татар телен өйрәнәбез, татар җырларын, гореф-гадәтләрен, без алфавитта өйрәнәбез, әлифбәне. Дөньяда көн сайын яңалыклар булып тора. Билгеле, безгә милләттәшләребез белән бәйле вакыйгалар мөһим. Тапшыруыбызны татар дөньясы яңалыклары белән башлыйбыз. 4 июнь көнне Америка Кушма Штатларының Лас-Вегас шәһәрендә UFC катнаш алыш көрәше ярышында Мордовияда туып үскән татар егете Ринат Фәхретдинов бик мөһим турнирда җиңеп чыкты. Котлыйбыз. Иң көчле көрәшчеләр катнашкан бу ярышта зур уңышларга ирешкән 30 яшьлек татар егетенең көрәшен татар дөньясы дулкынланып күзәтте. Я по национальности татарин, нас в мире около 8 миллионов человек по всему миру, по всей России. И я единственный представитель своей нации высшей лиги смешанных единоборств. А это наша тюркская татарская тюбетейка, поэтому дань хвале своей нации, уважение к своей национальности я одел ее, чтобы ребята, молодые ребята смотрели, что может своим трудом и желанием достичь вершин. Луганский Халык Республикасының Алчевск шәһәрендә Яратам сине Татарстан дип исемләнгән мәдәни чара уздырылды. Ул бөек Болгар дәүләтендә ислам динен кабул ителүнең 1100 еллыгы, Бөтендөнья татар конгрессының 30 еллыгы һәм Таң Алчевский татар мәдәнияте үзәгенең 10 еллыгына багышланды. С огромнейшей радостью передаю салям татарскому народу. Я очень люблю татарский народ, потому что я сам татарин, мои папа и мама тоже татары. Я с гордостью всегда говорю, я татарин. Перуда Сабан туйузда. Милли бәйрәм Перуда гына түгел, бөтен Латин Америкасында беренче тапкыр бәйрәм ителде. Милли ризыклар, җыр-бию, милли уеннар белән үрелеп барган бәйрәм һәр кемнең күңеленә хуш килде. Венгрияның баш каласы Будапештта Татарстан көннәре. Анда милләттәшләребез татар халкының милли бәйрәмнәре, зур вакыйгалары хакында да сүз алып барды. Билгеле инде мондый бәйрәм җыр-моңсыз да булмый. Шундый очрашулар безне берләштерә ди оештыручылар. Кыргызстанның Җалалабад шәһәрендә милли бәйрәмебез Сабан туйузды. Аны Идел татар-башкорт мәдәни үзәге оештырды. Шәһәр халкы бәйрәмне бик яратып каршы алды. Көчле яңгырга карамастан таралмадылар. Рәхәтләнеп барлык уеннарда да катнашып ял иттеләр дип җиткерә оештыручылар. Шулай ук узган ялларда Россиянең татарлар гомер иткән күп кенә өлкәләрендә Сабан туйлары гөрләде. Самара шәһәренең Юрий Гагарин исемендәге паркында өлкә Сабан туйы узды. Чарага 20 меңнән артык кеше килде. 2022 елда Самарада Сабан туй 33-нче тапкыр үткәрелә. Бәйрәм Бөтендөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы Фәхретдин Конюкаев җитәкчелегендәге Дуслык Самара региональ иҗтимагый оешмасы тарафыннан оештырылды. Анда Татарстан Республикасының Ознакай районы катнашты. 14-нче театр Сабан туйы Минзәләдә үтәчәк. Бәйрәмдә театр коллективлары һәм танылган сәнгать әһелләре катнашачак. Театраль Сабан туйны Татарстан хөкүмәте ярдәмендә Республиканың мәдәният министрлыгы, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры, Минзәлә районы хакимияте, Сабир Өметбаев исемендәге Минзәлә татар дәүләт драма театры оештыра. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең белән һәр даим элемтәдә. Татар дөньясында булган яңалыкларны сез дә безгә юллый аласыз. Адресыбыз экранда.
Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Мәскәүдә татар мәдәниятенең үзәгендә булды. Тарих битләренә татар бистәсе дип кирип калган урыннарда йөрде ул. Аның шаукымы әле дә урамнар һәм тыкрыкларының исемнәрендә сакланган. Биредә зур татар урамы, кече татар тыкрыгы бар. Үзәкне караганнан соң Рөстәм Миңнеханов Башкаланың тарихи мәчетенә керде. Әлеге Аллах йорты рәсми документларда беренче тапкыр 1712 елда телгә алына. Экскурсияны мөфти Шәйх Рауил Гайнетдин үткәрде. Буларның барысы хакында түгәлрәк киләсе сюжетта. Москва елгасының уң ярында урнашкан бу җирләр Мәскәүнең иң уңайлы рәхәт урыннарыннан санала. Тарихны карасак, ул әле татар бистәсе җирләре дә. Мәскәүнең татар мәдәни үзәге дә биредә. Асадуллаев йорты узган гасырда монда татар гимназиясе ачкан сәүдәгәр исемен йөртә. Монда һәр вакыт тормыш кайный. Нәкъ менә биредә Муса Җәлил әдәби түгәрәк алып барган. Очрашулар уза, кулдан кулга китаплар тараталар. Безгә бөтен дөнья татар конгрессы белән без һәр вакытта элемтәдә торабыз. Һәм алар безгә китаплар җибәрделәр күп итеп. Менә Рабит Батулла соңгы томлыклар, Мөхәммәд Бәхтиевнең соңгы томлыклары. Шуның өчен кызыксыну безнең ортагына. Менә бу күңелле урын татар халкы өчен. Бердән-бер урын. Әзгәр. Азна күпме сөйләшәбез? Теләк кирәк, теләк булса була. Ана соң өйдә сөйләшергә кирәк. Арамашырга кирәк. Рөстәм Миңнеханов бүген үзәкнең кунагы. Татарстан Республикасы президенты татар телен укыту һәм хореография дәресләре узатырган бүлмәләрне карады. Яшь биючеләрнең чыгышына хозурланды. Республика татар үзәгенә ярдәм итеп тора, ремонт эшләрен финанслый, бүлмәләрне җиһазландыруда да булышлык итә. Кунакка рәхмәт йөзеннән музыкаль бүләк. Якын тирәдә зур татар урамы 28-нче йортта Мәскәүнең тарихи мәчете урнашкан. Рөстәм Миңнеханов Аллах йортында да булды. Рустам Нургалевич, бу мәчетнең бит җирен Александр I император биргән, безгә мәчет төзергә ди. Үз акчасына түләп аны биргән. Гаҗәеп хәл. Но уларны нәрсәгә биргән? Безнең байлык, безнең татар атлы казакларыбызның французларга каршы Парижга барып җиткәнгә, аларның теге каһарманлыгын, батырлыгын аңлап, шуларны бәяләп безгә рөхсәт иткән зур тарих монда. Мәчетнең тарихы кызыклы, ул 1712 елгы документларда искә алына. Аннан соң җимерүләргә дучар була, 1882 елда яңадан төзелә. Советлар хөкүмәте чорында биредә типография урнашкан. 1990 елларда Аллах йортын торгызалар. Күптән түгел Владимир Путин йөкләмәсе белән мәчет комплексының тарихи йөзен кайтарырга һәм мәдрәсәне төзеп бетерергә булганнар. Бу һәрбер мусульман өчен горурлык. Үзебезнең тарихи мәчетебез Мәскәүдә бар. Татарстан Республикасы президенты ярдәме белән булачак төзелеш һәм яңадан торгызу эшләре турында фикер алышканнан соң бергәләшеп намаз да укып алдылар. Илгәрә Хөснетдинова, Динә Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Россия Федерациясы күп милләтле дәүләт. Конституция нигезендә ул үз иченә алган кеше халыкларны, аларның мәдәниятен һәм телен саклап калу буенча аерым бер эш алып барырга тиеш. Казанның энергетика университетында үткән Россиядә тел сәясәте дәрәҗәләре, тормышта кулланылышы, эксперт-аналитика механизмнары дигән Бөтен Россия фәнни-гамәли конференциясендә милли телләр сәясәте турында сөйләштеләр. Катнашучылар арасында Россиянең төрле милли республикаларында гомер итүче тел белгечләре, сәясәтчеләр һәм хөкүмәт вәкилләре бар иде. Бүген Россиядә милли телләрне саклау һәм үстерү мөмкинме? Бу юнәлештә нинди эшләр алып барыла? Буларның барысы хакында киләсе сюжетта. Тел сәясәтенә безнең илдә гасырлар дәвамында аеруча игътибар бирелде. Чөнки үз эченә йөзләгән милләт халкын сыйдырган дәүләттә бу мөһим якны кайгыртмыйча яшәп тә булмас иде. Бәлки шуңа да әлеге тема күп еллар дәвамында үз актуальлеген югалтмый.
Россиядә тел сәясәтенә багышланган конференцияны үткәрүнең бер сәбәбе дә соңгы еллардагы милли телләргә карата туган вазгыять. Кайбер кешеләр борчулар белдерәләр. Милли телләр бераз дәрәҗәләрен киметеп киләләр дип. Ләкин ул бер катлы гына мәсьәлә түгел, ул күпкырлы мәсьәлә. Менә шуларның сәясәтнең нинди йогынта булырга мөмкин, хукукның нинди йогынта булырга мөмкин, дәүләтнең һәм иҗтимагый оешмаларның йогынта нинди булырга, тел үсешенә, телне саклап калдыруына, телне үстерергә. Татарстан Республикасы оешканнан бирле тел сәясәтенә аеруча зур игътибар бирә. Ниндидер теге лозунглар гына әйтеп, кемгәдер мөрәҗәгать белән генә чыгып, яки анда сүгергә генә безнең балаларыбызны тырышу, нишләп инде сез татарча яки анда башка телдә үзең туган телегезне өйрәнми, андый вакытлар үтте. Конкрет рәвештә бөтен мөмкинчелекләрдән файдаланып эшләргә кирәк. Бер нинди дә дәүләт тарафыннан да телләрне өйрәнмәгез, булдырмагыз дигән андый кыса торган фикерләр юк, ләкин шишергә кирәкле мәсьәләләр әле күп. Шуңа күрә конференция әһәмиятле, бигрәк тә инде Энерго университетының шушындый чараны уздыру ул үзенә күрә тагын бер үзенчәлекле, менә техник вуз, университет, ләкин тапты мөмкинчелеген, кызыксыналар, ничек итеп алар да үзләренең өлешләрен шушы мәсьәләгә кертә. Аларга бик зур рәхмәт. Утырышта милли телне аерым әйткәндә татар телен халыкара даирәдә куллану турында да сүз алып барылды. Аны башка милләтләр белән аралашуда куллануның уңай яклары хакында да мисаллар китерелде. Татар теле миңа бик зур ярдәм итә бу халыкара тормышта эшчәнлек итәргә, чөнки мин гомер буе международник халыкара эшчәнлек буенча белгеч булып йөрим бит инде. Һаман да миңа төрки телләр дибез бит инде. Ул төрки телләр белән миңа якыннан эшләргә, яңа мөнәсәбәтләр урнаштырырга туры килә. Шул ук Якутияларда эшлибез, шул ук Кыргызстаннарда, Төркмәнстаннарда, Үзбәкстаннарда мин ул җирләргә килгәч татарча сөйләшәм һәм аңлап була инде. Шуның аркасында мөнәсәбәтләр урнаштыра, чөнки ул ни күңелдән күңелгә якынлык урнаша, чөнки телләребез бер, ансы бер, аннары татар теле бит ул дөнья күләм, дөньяга интегрироваться ителгән дип әйтегез, дөнья телләренә кертелгән тел. Мин аны практик рәвештә сизәм. Россия дәүләтенең җитәкчелеге төрки телле дәүләтләр һәм халыклар белән төрле яктан мөнәсәбәтләр урнаштыру өчен татар халкының һәм аның теленең мөһимлеге турында бер кайчан да онытмады. Юкка түгел безнең Рөстәм Нургалиев шушы көнчыгыш илләре белән элемтәне җитәкли торган комиссияның рәисе, президент, илебезнең президенты үзе йөкләде бу бурычны. Ул бит инде аңлап йөкләде. Чынлап та җылы аңлашу бар. Соңгы елларда туган телне гаиләдә генә саклап калу турында сөйли башладылар. Ләкин конференциягә килгән филологлар моның белән килешеп бетми. Аларның фикеренчә телне саклап калу өчен республикада милли мөхит тудырырга кирәк. Билингәйгә бача җалханнак әйгәгә кибер әйгә күнтен күнәе өтен кидән һәр биголык бутыгар бихитыл бутыгар олыһин биголлагына бу орта саста конна саста саха җонын орта хаста отты онна саста отты төрәбит тыл бутын сүтәрәк биттен нахаҗик синебит олыһин проблема биттен билеген үксен әдәр чакка онна карагаларга хәтәр халыбыра бихәка әлбәк Ордук коракколорор эдертөрүп биттер оголорор бәбелләрен төрәбит тылларына саңарбат булган эрелләр биге самай сүрүнкө халкабыт билеген ол. Утырышта шулай ук федераль үзәккә аның тел сәясәте программасына тәкъдимнәр кертелде. Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Ирегулы һәрбер тәкъдимне теркәп барды һәм конференциягә килгән катнашучыларга Россия халыклары йорты барлыкка килүе һәм аңа Мәскәүнең үзәгендә бина бирелүе хакында да сөенеп хәбәр итте. В принципе, уже назначен руководитель этой организации, будет финансирование государственной этой организации. Утзынчы июньдә шулай ук Дәүләт Думасында зур түгәрәк стәр үткәреләчәк, анда төрле регионнардан чакырабыз, киңәшеп, ничек итеп, нинди юллар бар тагын, нинди кемчелекләребез бар, ничек итеп аларны хәл итәргә була. Шулай ук 2023 елда Россиянең милли сәясәте стратегиясенә үзгәрешләр дә кертеләчәк һәм ул илебездә яшәүче халыкларның мәдәниятен һәм телен үстерүгә тагы да ярдәм итер дип өметләник. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә
Қазақстанда яшәүче милләттәшебез Әклимә Мингалимова. Ленин ордені алдым. Верховныйға депутат болдым. Соның арасында 5 бала таптым. Ульяновскийда Сембер карлыгачлары балалар сәнгать фестиваль конкурсының гала концерты узды. Безнең ансамбльгә китереп татар телен өйрәнәбез, татар җырларын, гореф-гадәтләрен, без алфавитта өйрәнәбез, әлифбәне. Киләсе сюжетыбыз геройы Әклимә Мингалимова Татарстан Республикасында күп балалы гаиләдә туып үскән. Язмыш аны Казакъстанга күчеп китәргә мәҗбүр итә. Биредә кияүгә чыга, 5 баласы була, оныклар һәм онык балалары тәрбияли. Лайыклы ялга чыкканчы төзелештә эшләгән ул. Быел аңа 92 яшь тула. Әклимә Мингалимова янында кунакта Әдилә Төхбәтова булып кайтты. Әнеге хат яза. Әни Әклимә апай не верәле, монда стройка бар икән. Акча бирә икән. Бездә бит инде акча юк, сыер савабызда утырабыз. Акча бирә икән. Әни әйтте. Балакаем, әллә барасыңмы? İptaş bulur idin bir özün bolgayınca. Kittip Kazakistan'a. Шулай итеп, 6 балалы гаиләдә үскән Әклимә апа үз сеңлесен тыңлап, туган Самара өлкәсенең Камышлы районының Балыклы авылын калдырып, Казакъстанга Кызылорда шәһәренә китә. Монда төзелешкә эшкә урнаша. Биредә армиядан кайткан бер егет белән таныша. Әнисеннән хәер фатихасын алып, казак егете Алихан Хамит улына кияүгә чыга һәм төзелештә эшләвен дәвам итә. Шурта старикадан чыкмадым. Ленин ордені алдым. Верховныйға депутат болдым. Соның арасында 5 бала таптым. Солай итеп, балам хөрмәтле пенсияға да вақыт жетті. Аллаға шөкер, Құдайға шөкер, бала исәбендә балалар менә карыйлар. Күп балалы гаиләдә үскән һәм зур гаиләсен корган Әклимә апа үз балаларына да тормышта һәр вакыт ярдәм итеп, дөрес киңәшләрен биреп тора. Много чего рассказывает из жизни, из детства. Стараюсь все запоминать, что она рассказывает. Советы там многие дает, там, особенно насчет внешности, как надо ходить, там, как вести себя надо. Вот. Очень приятно проводить с ней время. Особенный человек для меня на самом деле. Мама у меня есть, и это большая радость, это счастье огромное. Очень многому меня научила, она очень мудрая женщина. Она мне всегда говорит, никогда мужа не хай, это очень плохое, такое нельзя делать, потому что какой бы он ни был, он твой муж, он отец твоих детей. Это вот самое главное, чему она меня научила. И вот мы с мужем уже почти 40 лет живем, вырастили прекрасных детей. Они выучились, нашли свое место в этой жизни. Киңәшләреннән тыш, ул үз балалары өчен үрнәк булырга һәм дөрес гадәтләрен күрсәтергә тырыша. Мәсәлән, яшь чагында Әклимә апа авыл хатын-кызлары һәм балалар өчен кием текте. Рәхмәт йөзеннән кешеләр аңа йомырка, каймак, сөт китергән иде. Шул рәвешчә аш-сугыш елларында әти-әнисенә гаиләне туендырырга Әклимә апа зур ярдәмче булган иде. Бу күнекмә аның кызы Гөлнарга да тапшырылды. Привила вот мама мне любовь к шитью. И я с удовольствием шью, это как не хобби, это даже, а вот именно как-то с любовью я стараюсь шить, чтобы людям приносить радость. Әклимә апа гомеренең күп өлешен Казакъстанда яшәсә дә, үз йортында татар гореф-гадәтләрен сакларга, барысына да үз кызларын һәм оныкларын өйрәтергә тырыша. Шуңа күрә кызы Гөлнара сөйләвенчә дә, аның иң җылы хатирәләр нәкъ менә балачагы һәм туган татар авылы белән бәйле. Тогда еще Абика была жива, ее мама. И я вот до сих пор помню, как мы утром просыпаешься, и вот этот запах стоит печеного, блинов на масле прямо. В печи она пекла, помню. Поэтому вот мы очень любим татарскую кухню, сами стараемся печь. Но как у Абики ничего не получается, конечно, так вкусно. Әклимә апаның балалары һәм оныклары сүзләренә караганда, алар һәр вакыт әниләренең дугалары аркасында шатлыкта һәм тынычлыкта яшиләр. Хәтта безне дә Әклимә апа булай гына җибәрмәде. Дуга укып, бары тик яхшы юллар гына теләде. Келгән җирләрегезгә, авылларыгызга куанычлы көннәр белән кайтырга Ходаем насыйп әйләсен. Я Рабби, бер Ходаем. Аллаһ Тәгаләгәем. Көтне гомерләрегез булса, шул хәтле куанычлы шатлыкта гөмәдмәсен Ходаем. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Кызылорда шәһәре, Казакъстан. Дәвам итәбез.
Сембер карлыгачлары балалар сәнгать фестиваль конкурсы Ульяновский өлкәсендә 2 елга бер тапкыр уза. Быел аның сайлап алу турларында өлкәнең авыл, шәһәрләреннән 200-дән артык малай һәм кыз катнашты. Җиңүчеләр татар мәдәният үзәге сәхнәсендә узган зур гала концертта чыгыш ясады. Иҗат бәйгесенең тарихы, аның оештыручылары һәм катнашучылары хакында бу төбәктәге үз хәбәрчебез Рамис Сафин хәбәр итә. Сембер якларында мондай иҗат бәйгеләре узган гасырның 90-нчы елларынан бирле оештырылып килә. Өлкәннәр өчен Сембер җыры конкурсы булса, балалар өчен Сембер карлыгачлары бәйгесе уза. Гомумән татар мәдәният үзәгендә төрле иҗат бәйгеләре һәр даим үткәрелеп тора. Бүген инде өлкә татар мәдәният үзәге сәхнәсе хуҗалары өлкә мәктәпләреннән килгән балалар. Менә бу Ульяновскийның Болгар ансамбле. 45 малай һәм кыз йөрүче әлеге коллективны Алсу Туктарова 2010 елда оештырган. Ул аларны җырларга, биергә генә түгел, татарча сөйләшергә дә өйрәтә. Хәзер гаиләдә татарча сөйләү сүзе юк. Шуның өчен безнең ансамбльгә китереп татар телен өйрәнәбез, татар җырларын, гореф-гадәтләрен без алфавитта өйрәнәбез. Әлифбәне укырга кирәк, сөйләргә кирәк. Шуның өчен 6 яшеннән балаларны чакырабыз. Оештыручылар белдергәнчә, бүген авыллардагы мәктәпләрдә байтак кына балалар коллективлар эшләп килә. Менә бу Чардаклы районы Татар Калмайыры авылыннан килгән малайлар һәм кызлар. 1996 елда оешкан әлеге коллектив Сембер карлыгачлары конкурсында ел сайын чыгыш ясый. Призовой урыннарда алганыбыз бар, ничә мәртәбә. Шуннан бирле кызыксынып, елда тырышабыз монда килергә. Ульяновск өлкәсенең иң зур татар авылларының берсе зур Шерекле мәктәбендә берничә йөз бала укый. Бирдә дә балаларны үзешчән сәнгатькә тарту, аларда татар милли мәдәниятенә мәхәббәт уяту буенча зур еллардан бирле зур эш алып барыла. Балаларны мин үзләренең яраткан җырларын күбесе аламын, интернеттан, китаплардан аламын. Үзләре күбесе китерәләр җырлар, яраткан җырларын җырлагылары кели. Участвовать иткеләре везде конкурсларда кели. Бик күп йөриләр, минеке кружогым бар. Балалар сәхнәдә матур итеп җырлап, әбиләре өйрәткән һәр төрле дуаларны яттан белсәләр дә, ни кызганыч татар телендә аралашу бик нык шикләнгән. Туган телдә авыр сөйләшәләр. Хәтта саф татар авылларыннан килүчеләрнең дә татарчалары бик түбән. Мин всегда Калныда концертта, например, Барышта, Зведе или Ульяновда булганым юк. Юк, беренче тапкыр гына, да? Конкурста катнашканыгыз бармы берәр җирдә, юкмы? Мин беләм. Хәзер бит мин йырладым. Мин анда тоже йырлыйм. И Барышка тоже бар. Җырларга барганда. Ульян шәһәреннән 12 яшьлек Дамир Камалетдинов берничә елдан бирле татар мәдәният үзәгенең хыял тамчылары ансамблендә шөгыльләнә. Бүген ул конкурсның халык уен кораллары һәм вокал номинациясендә чыгыш ясый. Әтисе Рамис баянда уйный. Яратам инде гармонны, уйнап йөрим инде. Малайга өйрәтәсез? Малайга пока юк, әле мин үзем рәтәм курайда уйнарга. Булдырабыз, яхшы уйный. Ул җырлый дамы? Җырлый да. Сәхнәдә 2 сәгатьтән артык барган Сембер карлыгачлары чыгышы тәмамлангач, мәртәбәле жюри быел балаларның җырлау сәләтенә генә түгел, сәхнәдә үз-үзенең тотышына, сүзләренең һәм авазларының дөрес әйтелешенә дә нык игътибар итте. Для того, чтобы стать артистом, нужно иметь смелость, чтобы выйти на сцену. Этой смелостью вы сегодня уже обладаете. Молодцы! Киләчәктә җырлаучы балаларга, аларның аеручы аларның җитәкчеләренә минем әйтәсем сүзләрем шул. Башта балаларга сүзләрне аңлатыгыз. Һәр җөмләнең, һәр куплет шигырьнең мәгънәсен аңлатыгыз. Алар җырның мәгънәсен аңлап җырласыннар. Һәм әлбәттә инде авазлар яңгырашына. Колакны бик әрнетәр идем инде мин. Колакны кисә дип әйтер идем инде мин. Аны ой дип әйтүләре, әне әйтеп бетермәүләре. Татар сүзләрендә в авазы аваз, авыл, тавыш дип җырлаганда ул аваз бездә юк. Аваз, авыл, тавыш дип менә шуларга киләчәктә игътибар итсәгез иде. Яшь үзешчәннәргә генә түгел, аларның укытучыларына да барлык теләк-нәсихәтләрне җиткергәннән соң Сембер карлыгачларына Мәгариф министрлыгының дипломнары һәм кубоклар тапшырылды. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Тапшыруыбызны шагыйрь Рифкаил Зайдулланың «Татар булып калыйк» дигән шигыреннән үзлек белән төгәллибез. Сынатмастыр, сүрелмәстер күңел, дөрләр дә ул балкып янар да, гаҗәп түгел, Тукай каны ага, татар каны ага тамырда.
Тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.